Барлык җиһазлар белән. 400-гә бирәм. Бу бушка диярлек. Ирегез белән сөйләшәсезме? Мин ялгыз. Әни, миңа автомат өчен тәңкә бирә аласыңмы? Сабыйым, бассейн янында көт дидем бит. Сез ялгыз дидегез бит. Мин ирсез диясе идем. Улым белән. Белмим инде. Калган яшәүчеләр тавышланганны яратмый. Ул бик тыныч. 2 ай өчен алдан түләгез. Менә сабыйым. Эй, йөгермә. Мине ишеттеңме, Майлз? Әни, ярдәм ит. Әни, Майлз. Майлз, нәрсә булды? әни. Я Раббым. Вонор әфәнде. Син монда нишләдең? Ул монда ялгыз иде. Ул бик курыккан һәм күкрәгендә авырткан. Ул Кимберлины чакырган. Кимберли? Бу аның хатыны. Ул узган елны үлде. Син кайдан белдең? Ул әйтте. Майлз, син нәрсә дисең? Ул әле хәзер дә сөйләшә. Сабыйым. Ул үлгән. Әйтәм бит. Мин аны ишетәм. Мин ишетәм. Майлз, ишетәсеңме? Җавап бир. Джим, кайда йөрисең? Аннары сөйләрмен. Хәзер ярдәмең кирәк. Нинди? Баганалардагы камералардан күзәтү язмалары. Аларны очраклы гына бетерергә кирәк. Бетерергә? Нигә? Сораулар өчен вакыт юк, Майлз. Эшлә генә. Ярар. Кайсысын? Мониторларга кара. Безне күрәсеңме? Әйе, сез 4-нчедә. Кейтандамы? Сез анда нәрсә эшлисез? 4-нче сондагысын бетер әле. Берәр кем мине сораса, мин качкан дошманны эзлим. Ягъни дустың Сәетне. Каһәр суксын, Майлз. Булышасыңмы, юкмы? Әйе, яхшы. Ярар, мин сиңа тиеш. Кире кайт та Джульетны топ. Бенның югалганын сизмәгәннәрме икән тикшер. Алар белгәч, нәрсә эшлисең? Бер нәрсә уйлап табармын. Әгәр сизмәгән булсаң, мин сакчылар башлыгы. Ярар, анда күрешербез. Лафлер кайда? Ул качкан дошманны эзли. Аны рация аша чакырып карадым, ләкин аның мөгаен тотмыйдыр. Шайтан. Ярар. Алайса бу сиңа була инде. Джим бу хакта белә инде. Хәзер сине ышаныч түгәрәгенә кертәм. Сиңа ышанып буламы, Майлз? Әлбәттә, Хорас. Димәк, яхшы. Син моны 334 мәйданына Радинскийга алып барырга тиеш. Ул сиңа бер нәрсә бирәчәк. Аны миңа китерүеңне телим. Һәм сораулар биреп торма. Аңладыңмы? Анда безгә булырга ярамый бит. Бу дошман җире түгелмени? Ышаныч түгәрәгенә хуш килдең. Тиз бул, тукта. Майлз, син монда нишлисең? Мин Лафлерны көттем. Лафлерның эше бар. Хорас мине җибәрде.